Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейтен Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Төп пассажир, әлмәтлеләргә нәни пассажирларның сәламәтлеге өчен җаваплы булуларын искә төшерделәр. Бала төп пассажир акциясы кысаларында ЮХИДИ хезмәткәрләре дистәләгән машина тикшерде. Әлбәттә, алар арасында юл кагыйдәләрен бузучылар да бар иде. Сабан туйлар дәвам итә. Азнакайлылар Пенза өлкәсендә булып кайтты. Гөреф-гадәтләребезне беләләр, телебезне беләләр. Балаларыбызга татар телендә курслар оештырабыз, өйрәтәбез. Милли киемнәр, милли чигүләр, милли ашларыбызны саклап калабыз. Илледән артык катнашучы Кәске авылында спорт ориентирлашуында сынаштылар. То есть в данной ситуации это развивает интеллектуальное и образное мышление. Тапшыруыбызны кызганыч хәбәрләрдән башлыйбыз. Әлмәттәге янгын 46 яшьлек ир-атның гомерен изгән. Янгын Бигәш урамындагы 123-нче йортның бер фатирында чыккан. 3-нче каттагы бер бүлмәле фатирда ут 10 квадрат метр мәйданны кылычлаган. Нәтиҗәдә балконга һәм өлешчә кухняга зыян китергән. Урынга килгән гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре торакның ишеген ачып, фатир залында инвалид креслосында 75 яшьлек пенсионер хатынны таба. Ул аңсыз хәлдә була. Реанимацион гамәлләр уздырганнан соң пенсионер аңына килә. 1979 елгы ир-атны исә балконда шулай ук аңсыз табалар. Медикларның тырышлыгына карамастан аның үлемен теркиләр. Әлеге янгынның сәбәбе ачыклана. Башка темаларга. Татарстан Республикасы торак пунктларында урамнарны яктыртуны торгызу республика программасы кысаларында Әлмәт районында тышкы яктырту системасын яңарту алып барыла. Эшләр районның 13 авыл җирлегендә Яңа Кәшер, Кылшәрип, Новоникольск, Апак, Кузай, Миңлебай һәм Миңлебай станциясе, Югары, Акташ, Чупай, Мәмәт, Яңа Чишмә, Габдрахман һәм Иске Суркина станцияләрендә 30 урамны үз иченә алачак. Бүгенге көнгә аларның 5-сендә эшләр тулысынча төгәлләнгән инде. Проектны гамәлгә ашыруга республика бюджетыннан 9 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Урамнарны яктыртуны модернизацияләү, заманча энергия саклаучы технологияләр ярдәмендә электр энергиясенә чыгымнарны сизелерлек киметергә, шулай ук юлларда куркынычсызлыкны арттырырга һәм халык өчен уңайлырак мөхит тудырырга мөмкинлек бирәчәк. Программа Татарстанда 2014 елдан Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Исегезгә төшерәбез, урам утлары ватылган очракта җирле башкарма комитетларга яки яшәү урыны буенча авыл советларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әлмәт районы урып-җыю кампаниясенә әзерләнә. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре тормышында иң җаваплы һәм киеренке чорларның берсе башлана. Инде 1-2 атнадан кырлар эшли торган комбайн һәм трактор тавышлары белән җанланып китәчәк. Игенчеләр һәр башак һәм һәр центнер уңыш өчен көрәшкә чыгачак. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов билгеләп иткәнчә, урып-җыю игенчеләр тормышында мөһим чор. Ул вакытта төп эш безнең комбайнчыларга һәм механизаторларга төшә. Быелгы авыл хуҗалыгы сезонында Әлмәт районында 43 мең гектарга якын җир чәчелгән. Мәйданның яртысыннан артыгында бөртекле һәм кузаклы культуралар: бодай, арпа, арыш, сылы, борчак, кукуруз, карабыдай бар. Шулай ук район кырларында Кытай борчагы, көнбагыш, җитен, рапс, киндер, яшелчәләр үстерелә. Төрле казыгы әзерләүгә аерым игътибар бирелә. Бүгенге көнгә районның авыл хуҗалыгы предприятиеләре 7,5 тонна печән һәм 12 мең тоннадан артык сенаж әзерләгәннәр инде. Алда киеренке эш бара, әмма игенчеләр алдагы урып-җыю кампаниясенә әзер инде. Кыр хезмәтчәннәренә уңай һава торышы, ышанычлы техника һәм әлбәттә мул уңыш телибез.
Бөгілмәді Россия Мәғариф Академиясы президенті Россия Федерациясының үлекігі Мәғариф министрі Ольга Васильеваны қаршы алдылар. Ол Бөгілмәді туған, аның білән біздің түшіру түркіміде ұшырашып, танышып қайтты. Россия Фәннәр Академиясы президенты Ольга Васильева Бөгелмәдә кунак буларак беренче тапкыр. Шуңа күрә шәһәр белән танышуны туган якны өйрәнү һәм Ярослав Гашек музейларыннан башладылар. Экскурсоводлар шәһәрнең барлыкка килү тарихы турында сөйләделәр. Төбәкнең танылган шәхесләре белән таныштырдылар. Кунак Бөек Ватан сугышы вакытында ватаныбызны саклаган бөгелмәләргә хөрмәт һәм истәлек йөзеннән мәңгелек утка чәчәкләр салды. Аннары аңа шәһәр буйлап экскурсия оештырдылар. Истәлекле урыннарны күрсәттеләр. Рус драма театрын, геофизиклар аллеясын һәм Татнефть институтын. Анда Ольга Васильеваның әти-әнисе эшләгән. Институтның беренче елларында хезмәт куйганнар. Ольга Васильева Бөгелмәдә туган, әмма 4 яшеннән гаиләсе моннан күченгәч, ул шәһәрдә бер тапкыр да булмаган. Сколько раз я была в Татарстане, правда? Мин Татарстанда ничә тапкыр булдым. Якынча 4 тапкырдыр инде. Бер качан да монда килеп булмады. Бу килүем 1964 елдан соң беренче тапкыр. Минем балачак хатирәләрем дә бар. Әти белән паркта йөргән чаклар, йортлар, биналар, барысы да хәтердә. Күзләремә хәтта яшьләр килде. Институтта Ольга Васильева өчен архив фотолары һәм документлары белән истәлекле фотоальбом әзерләгәннәр. Лаборатория бинасында кунакка аның әти-әнисе нәрсә белән шөгыльләнгәнлеге турында сөйләделәр. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 14 июльдән Әлмәт районында бала тип пассажир акциясы уза. Өлкәннәргә нәни пассажирларның тормышы һәм сәламәтлеге өчен җаваплы булуларын искә төшерергә 35-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр дә чыкты. Чара балалар пассажирлар катнашында юл транспорт һәлакәтен булдырмауга юнәлдерелгән. Юлларда хокук бузучылар санын безнең төшерү төркеме дә белеп кайтты. И малыш, ты шкаленок, должен знать, что за спеленок. Прежде чем пуститься в путь, пристегнуться не забудь. Алсу Салиханова 2 бала әнисе. Балаларда юлда үз-үзенә куркынычсыз тоту күнекмәләрен кичкенәдән формалаштырырга кирәк дип саный. Балаларны өйрәтәбез, машинада йөргәндә, велосипедларда йөргәндә, юлларны үтәргә, улга-сулга карыйлар. Балалар бакчасы әтиләре советы вәкилләре дә акциягә кушылдылар. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү гомерне саклап калырга мөмкин ди. Шуңа күрә балалар белән профилактик чараларда актив катнашалар. Каждый водитель является участником. Һәр машина йөртүче юл хәрәкәтендә катнаша. Җаваплылык тулысынча машина йөртүчедә ята. Әгәр дә һәр машина йөртүче кагыйдәләрне үтәсә, юл транспорт һәлакәтләре азрак булачак. Соблюдать правила, то, соответственно, дорожно-транспортных происшествий будет намного меньше. Акция барышында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автомобильләрнең балаларны тотып тору җайланмалары булу-булмавын һәм балаларны автомобильдә йөрткәндә куркынычсызлык каешларын куллануын тикшерделәр. Автоинспекторлар тагын бер кат машина йөртүчеләргә балаларны автомобильдә йөрткәндә балаларны тотып тору җайланмаларын куллану кирәклеген искә төшерделәр. 14 июльдән акция барышында балаларны тотып тору җайланмаларсыз 55, куркынычсызлык каешы эләктерелмәгән 293 пассажир ачыкланган. Күпләр юлда бустер һәм автокреслоларны куллануның мөһимлеген аңлайды. Обязательно кагыйдәләрне үтибез, всегда без законопослушный кешеләр, постоянно электрик балаларны, бу безнең безопасность. Өйрәтәбез, светофордан чыкканда яшел ут янса да барыбер як-якларына карарга кушабыз. Акция район үзәк хастаханәсе янында да узды. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре балаларны йөртү кагыйдәләрендәге яңа үзгәрешләрне һәм баланың авырлыгына һәм яшенә туры килә торган сертификацияләнгән тотып тору җайланмаларын сайлауның мөһимлеген аңлатуга аерым игътибар бирде. Акция барышында машина йөртүчеләргә, әти-әниләргә, шулай ук яшь пассажирларга белешмәләр тапшырылды. Сколько тебе лет? 11. Пристегиваешься уже сам? Молодец. Вот тебе памятка. Как правильно пристегивать безопасности, а родителям для родителей. Безопасно было. Спасибо. Бала төп пассажир акциясы кысаларында ЮХИДИ хезмәткәрләре дистәләгән машина тикшерде. Әлбәттә, алар арасында юл кагыйдәләрен бузучылар да бар иде. Мисал өчен 35-нче балалар бакчасы янында 2 юл кагыйдә бузучы ачыкланса, поликлиника янында төшерү төркеме булган чакта әле берәү дә ачыкланмады.
Пенза өлкәсенең Спутник шәһәрендә татар халкының милли бәйрәме Сабан туен уздыруда ознакайлылар да катнашты. Бәйрәмгә Пенза өлкәсендә дус һәм тату яшәүче барлык милләт вәкилләре җыйналды. Ознакай гүзәлләре триосы Илһам Ознакай ансамбльләренең чыгышын алар яратып кабул итте. Бәйрәм мизгелләре хакында тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Сабан туй борынгы татар бәйрәме дип саналса да, бүген аны бөтен халык бәйрәм итә. Ул гомум халык бәйрәме. Спутник шәһәрендә узган бәйрәмдә татар гореф-гадәтләре һәм традицияләре турында сөйләүче тематик мәйданчыклар эшләде. Пенсияга киткәч, вспомнила үзенең исемә төште, үзенең чикүләрен и тотындым чигәргә. Мин 2 елда шундый калфакка 20 фартук чиктем. Представляю свои работы. Такие вот штофы-татарочки, гостеприимные, с перемячами. И, конечно же, какой татарский стол без нашего самовара. Бері біздің китапларыбыз, исторический китаплар, біздің бастырған китаплар қайсылар шықты. 5 том «История татар Пензенского края». Бүген Пенза өлкәсендә 100 меңнән артык татар исәпләнә. Алар ел сайын милли бәйрәмдә очрашалар. Пенза өлкәсендә яши 100 меңнән артык татар. 52 татар авылында таралган безнең татарлар. Бүтән безнең татарларыбыз, Пенза татарлары белән мин горурланамын. Чөнки алар безнең бүтән гореф-гадәтләребезне беләләр, телебезне беләләр. Балаларыбызга татар телендә курслар оештырабыз, өйрәтәбез. Милли киемнәр, милли чигүләр, милли ашларыбызны саклап калабыз. Милли бәйрәмдә Ознакай районыннан килгән делегация үзен югары дәрәҗәдә күрсәтте. Инде 2нче ел рәттән алар үз күргәзмәләрен тәкъдим итте. Сабан туйны ачу тантанасында Бөтендөнья татар конгрессы милли советы рәисенең беренче урынбасары Данис Шакиров та катнашты. Ул бәйрәм кунакларына Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннехановның сәламләвен укыды. Газиз милләттәшләр, килгән кунаклар, Пенза өлкәсе татарлары. Гомумән Пенза өлкәсендә яшәүче һәрбер милләт вәкилләренә Татарстаныбыздан, ихластан зур сәламнәр белән килдек. Очрашу барышында Пенза өлкәсенең мәдәни мирасын саклауга һәм үстерүгә керткән өлешләре өчен, күп еллык хезмәтләре өчен төбәк халкын бүләкләү чарасы да узды. Милли бәйрәмнең аерылгысыз өлеше спорт ярышлары, татар халык уеннары, көрәш булды. Ознакайлылар матур милли киемнәре белән, күчтәнәчләре, истәлекле чыгышлары белән Сабан туйга ямь өстәделәр. Бу көнне Спутник шәһәре киңлекләрендә гомуми бердәмлек атмосферасы хакимлек итте. 2026 елда Пенза өлкәсе бөтен Россия Сабан туен кабул итәчәк. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Кәске авылында спорт ориентирлашу буенча Әлмәт беренчелеге узды. Ярышларның 2 этабы программасы составына кросс-лонг һәм кросс-спринт кирде. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Ярышларда 50-дән артык кеше катнашты. Чарага Әлмәт районының гына түгел, Бөгелмә, Мәскәү һәм Белоруссиядән дә килүчеләр булды. 16 яшькә кадәрге катнашучыларны 2 яшь категориясенә бүлделәр. Алар спорт картасы һәм компас ярдәмендә авыл янында урнашкан контроль пунктларына уздылар. Нәтиҗәләр үтү вакыты һәм җыелган очколар саны буенча билгеләнде. Шулай ук гаилә стартлары да булды. Это не простой вид спорта. Приходится много тренировать. Бу гади спорт түрі түгел. Монда җиңел атлетикадан да, чаңгыда шуудан да алынган күнегүләр ясарга туры килә. Бу үз чиратында гомуми физик әзерлекне яхшырта. Спорт ориентлашу балаларны интеллектуаль яктан да үстерә. Фикерләү рәвеше һәркемгә һәм һәр минутта кирәк. То есть в данной ситуации это развивает интеллектуальное и образное мышление. А образное мышление для нам нужно всем каждый день, каждую минуту. Үз категорияләрендә иң яхшыларга грамоталардан кала бер банка бал да тапшырдылар. Биредә үк кичкенә генә ярминкә һәм Солнце Луна группасыннан музыка буенча остахана оештырылды.
Hürmetli tomoshachilarimiz, yangiliklar chiqarilishinin turi translyatsiyasini siz VKontakte sotsial shilterine kirib, Luchalma turkumida soat kechki 7da ko'ray olasiz. Bizning eng qiziqli syujetlarimizda rasmiy akkauntlarimizda o'rnashtirilgan. Bundan tashqari siz o'zingizda yangiliklar, aktual voqealar ham problemalar bilan o'rtoqlasha olasiz. Buning uchun ekranlaringizdagi sotama bo'yicha ko'chirgan mumkin. Tibagimiz uchun sifatli ham muhim yangiliklarni birga oldik. Bugunga shular edi. Millay Sangaliyeva ham montaj operatori Dinara G'aynidinova sizning bilan sog'lashamiz. Eson sog' bo'linglar.